Höyüklü turmuş иптәшем, атайбыз Абдуллин Илнур Рафкат улы ошо көндәрдә үзенең матур юбилеен 30 яшен билдәләй. Уны ошо күркәм байрамы айканлы котлап, йөрәк түребездән сыккан иң изге теләкләребезне yetkергебез килә дип башлана бу котлау хаты. Һин бит безнең ныклы терәгебез, таянысыбыз. Балаларым, гаиләм дип өҙөлөп тораһың. Барыһы өсөн дә рәхмәт һиңә. Эш буенса кайдарга гына барырга, озын-озак юлдар йөрергә туры килә. Хызыр Ильяс үзе юлдаш булып, һәр вакыт юлдарыңдың хәерле, уңышлы булуын теләйбез. Курыстай ныклы һаулык, именлек насип итһен Раббыбыз. Кулдарыбыз кулга тотынышып, бәхет шатлыкка, уңыштарга, һөйнестәргә генә тулы булган тормыш юлын үтеп, сәскә кеүек кызларыбызды үстереп, уларның уңыштарына куанып, картайгансы бергә гомер итергә ятһын. Без һинән нык итеп яратабыз. Котлы булһын тыуган көнең, нурдар сәсһен һәр сак йөзең. Кайгы хәсрәт күрмәй бәхет менән, үтһен һәр бер килер көнең. Шатлык менән тыуһын таңдар, бәхет үзе сыкһын юлыңа. Һин бәхетле, ышан бул дөньяла, һаулыктан зур бәхет югына. Котлау менән бөтә якындарың, тугандарың исеменнән тормыш иптәшең Айгөл, кызларың Айһылу һәм Айзилә. Yandırla gitmemsin ki buyum yetmey bulla gittem hinesin hiyev. Eğer bul hak birge kaygın bulmadı bir de uğravudar yanu hem kiyev. Eğer bul hak birge kaygın bulmadı bir de uğravudar yanu hem kiyev. Kızlar bir selam hidermeyse alam okşap bitmek deyip udene Karaşından hidem inkukterden hilgen Kölleşeven sıkkan yedine Karaşından hidem inkukterden hilgen Kölleşeven sıkkan yedine Hey! Eğer bul hak yelken minken bulamiken bulamiken elle yıldavul Yok mi davul bulmam yeng almazsın almam davulda yelkenge bik ağır Yok mi davul bulmam yeng almazsın almam davulda yelkenge bik ağır Eğer bul hak birge kaygın bulmadı bir de uğravudar yanıp hem köyüv Eğer bul hak birge kaygın bulmadı bir de uğravudar yanıp